Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгүл Бәдретдинова бүген программада. Банкны ничек итеп 100 миллион сумга алдарга була? Изначально предоставляли сведения о состоянии финансовой деятельности, не соответствующей действительности. Түбән Кама шәһәрендә ир белән хатын җинаятьчел схема уйлап таба. Бу хакта Нияз Рахман. Шалының 4-нче балалар сырхауханәсендә коляска калдырып торыйм дисәң, акча түләргә кирәк. Түлесейде. Бу дөреслеккә туры киләме? Бу хакта толырак Шалыдан Илшат Әйюпов. Югары Хован күлендә балыклар тынчыга. Яз көне безнең калыгыннан һава кермей, без астына. Күлгә килгән экологлар һәм коткаручылар бозны бораулады. Балыкларга сулыш бирелдеме? Айза Шаймарданов тикшерде. Россиянең иң зур банкларының берсен Түбән Камада яшәүче гаилә 100 миллион сумсыз калдыра. Ичке эшләр министрлыгы бу факт буенча җинаять эше кузгатты. Бер-бер артлы ике кеше банктан якынча 50-шәр миллионлы кредит ала. Әлеге шаккаткыч схеманы алар 2015 елда ике тапкыр кулланып тормышка ашыра. Тек банкка акчаны кайтаручы булмый. 21-нче гасыр миллионерлары турында Нияз Рахман. Барып чыкса, бу хәлне ел алдау дип әйтеп булыр иде. Түбән Камада яшәүче хатын 47 миллион сумны 2015 елда үз исеменә теркәлгән оешмага ала. Сбербанк филиалына милке турында документ тапшырып, шундый ук суммага кредит алыр өчен тагын 3 айдан соң киләләр. Бу юлы ир кеше шул ук схеманы кулланып тагын 47 миллион сум кредитны тирки. При выдаче кредита клиента предоставляет кредит алганда банкка клиентлар үзләренең финанс хәле турында мәгълүмат җиткерә. Ул коммерцияле һәм салым органнары сырын саклый, шуңа күрә аның дөреслеккә туры килү-килмәвен тикшерү шактый кыен. Әлеге кыенлык хәзер банкка 100 миллион сумга төшкән, ни өчен документлардан беркем берни сизмәгән. Әлеге гаилә алган кредитларын банкка бер тапкыр да түләми, бары тик елларымнан соң гына бу шикле схема ачыклана. Шунысын әйтергә кирәк, бу вакыт аралыгында әлеге ир белән хатын инде үзләренең залог Кта булган мөлкәтләрен дә сата башлый. Юкка чыккан миллионерның финанс хәленә банкның сак хезмәте вәкилләре хокук сагында торучыларга мөрәҗәгать иткәннән соң гына нык игътибар бирелә. Гаиләнең мөлкәтен һәм бурычларын тикшерәләр. Возбуждено уголовное дело по признакам Татарстан буенча дәүләт тикшерү идарәсе тарафыннан җинаять эше кузгатыла. Кредит өлкәсендә мошенниклык буенча шунсы билгеле, әлеге фирмалар дөреслеккә туры килмәгән мәгълүмат тәкъдим итә. Моннан тыш алар мөлкәтләрнең бер өлешен банк ризалыгыннан башка сата. Бәхеткә әлеге гаилә вәкилләре борсында сатып бетерергә өлгермей вакытында туктатты. Часть имущества была. Хәзерге вакытта мөлкәтнең бер өлеше ирекле рәвештә кире кайтарыла, ә калганы алар исемендәге фирмаларның белгенлек эше кысаларында шулай ук кайтарылыр дип уйлыйбыз. Менә бу база территориясында ир-ат белән хатын-кыз исеменә теркәлгән ике фирма булырга тиеш, тик адресы бар, ә оешмалары юк. Хук сагындагылар бу оешмаларның бер көнлек булу булмавын да тикшерәчәк. Банкка 100 миллион сум бурычларның хәзер кайдалыгы турында мәгълүмат әйтелми. Бу тикшерү сыры эш дәвам итә. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Нияз Рахман. Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Татарстан профсоюзлары федерациясе рәисе Татьяна Водопьяновага карата җинаять эше кузгатылган. Бу хакта Татарстан тикшерү комитетыннан хәбәр иттеләр. Ул законсыз рәвештә зур суммада акча үзләштергән дип шикләнәләр. Тикшерүчеләр фаразлавынча, 2015 елның апрелендә Татьяна Водопьянова Бәкер шифаханәсе баш табибына эштән куу белән янап, 500 мең сумга гомерен иминиятләштерү килешүе төзүне таләп иткән. Аның нигезендә иминиятләштерү компаниясе Водопьянова үлгән яисә килешү тәмамланганчы яшәгән очракта 500 мең сум түләргә тиеш булган. Ә ул акча шифаханәнеке. Нәтиҗәдә Татьяна Водопьянова В настоящее время проведены обыски в двух квартирах Водопьянова в городе Казани, а также... Тенту вақытында оңардан оқша һәм документлар алынды. Водопьянова ғайбен тану турында ғариза язып, 2009-14 елларда да шундый законсыз юл белән оқша алу фактлары хақында хәбәр итә. Шул рәвештә салынган зыян күләме 3 миллион сумға яқын булырға мөмкин. Тикшерү эше дәвам итә. Бу мәддә буенча җәза 9 елга кадәр иректән мәхрүм итү исә үзгәртерәбез. Татьяна Водопьянова Республика профсоюзлары федерациясе белән 18 ел җитәкчелек итә. Әлеге аны тоткарлау-тоткарланмау мәсьәләсе ачыкланмаган. Коляска өчен түләүле парковка шалының 4-нче балалар сырхауханәсендә балалар коляскасын сакланган акча саклаганга акча алалар халык контроле порталына шундый хәбәр килеп бирешә. Сырхауханәдә күрсәтелә торган әлеге хезмәтне барлык ата-аналар да кабул итми. Җитәкчелек исә акча түләсәң коляска саклана һәм җылыда тора дип белдерә. Ишат Аюпов бер як фикерендә тыңлады. Түлесейде. Күпме түлесейде? 10 сум. Ә хәзер түлесе түгел. Хәзер түлесе түгел. Ә кайсы көннән белмисезме? Менә ботнадан. Балалары белән килгән ата-аналар әйтүенчә, 4-нче сырхауханәдә әле берничә көн элек коляска калдырып торган өчен 10 сум түләргә кирәк була. Халык контроленә язган хәбәрдән соң акча алу шундук туктатыла.
Табипқа көрінерге келгенде балалар коляскалары әлігі бинада қолдырыла береді жылы, һәм иң мүхиме коляскалар шанышлы соғы астында. Жетекшілік хәліні балай оңлата, бина түзіклендірілмеген вақытта, онда видео көзету болмаған. Коляскаларын ұрлау ұшырақлары ешайған, шуңа көрі әнилер сұрауы бойынша соқшы қоялар. Коляс үшін түләусіз. Видео наблюдение әлі ек бәкі, атнаның ақырына подрядчиклар қоябыз деп еттілер. Шыннан соң біздің сотрудникімда вахтер бұла, коляскаларын соқылау видео наблюдение системасы білен ұйыштырылашық. Бүгін бишіклерінің соқылығы үшін бір тиінде төлесе түгіл. Тек мұна қадар олынған оқшаларының не қадар законлы болуы білен органнар қызықсынған. Прокуратура города по сообщению средств массовой информации проводится проверка. Прокуратура тарафынан сәлеметлік сақлау учреждениеларында көрсетілген төлеулі қызмет бойынша тикшеру бара. Закон бұзу ұшырағы ашықланса, тиешілі шаралар көрілешек. Шәһәрнің сәлеметлік сақлау идарәсі де әлігі хәл турында хәбәрдар. По данному случаю проведена служебная проверка. Әлігі хәл бойынша идарә тикшеру уздырды. Коляскалар ұрлау ұшырағы болғанлықтан бұл іш ата-аналар сұрауы бойынша башқарылды. Ақшалар касса арқылы узған, хәзір төлеу юк. Камералар ярдәмендә булачак. Балалар сырхауханәсендә хәзер коляскаларны бушка калдырып була. Шалыдан Илшат Әйүпов, Альберт Шафигуллин, Яңа Сыр каналы. Қазаның юары Қабан көлінде балықлар тыншығаларға хауа жетмей, балықшылар шулай деп хафалана. Чөнки көлде біз сыйфаты өзгеріп, су асты тіріклікләренә хауа жетмей башлаған. Аларның мөрәжәгатеннән соң бүгін экологлар һәм құтқарушылар күл бойына килде. Суның сыйфатын тикшерде һәм бызны бұраулап балықларға кислород сулау мөмкинлеген бирде. Югары Қабанда су асты тіріклікләре ни хәлдә? Айзар Шаймарданов тикшерде. Құтқарушылар һәм экологлар бірінші шейтіп көлдегі бұзыны бұраулай баштады. Онда кешкене бәкелер көбірек болған сайын, суға кислород та көбірек кірі. Мына шушы эхолот деген жиһаз бұз астындағы суны тикшерігі ярдәм етеді. Мына шушы датчикны біз қазір суға астына жібәрәбіз. Нәтижеде суның тереңлігі 3.9-3.8 метр, температура 1 градус. Әмінә біздің тирәдә хәзер бернинди балықта юқ. Әлеге эхолот жиһазы шуны күрсәтте. Мұраулаған урында кешенең күп булуы мөгаен балықларны куркыткандыр, ди белгечләр. Югары Қабанда балықларға сулыш жетмей деп балықшылар зарланған еді. Олар түшіріп жіберген фотоларда балықларының тұншығы бұз үстіне жиылуы көріні. Язғышырда бұзың сифаты өзгәрі, нәтижеде суға кислород кірмей башлай. Әбу балықларының көпләп үлуіне кетіріге мүмкін. Бүгін біз бұз үстінде бір балықшыны да шыратмадық. Қабан бойында яшаушы Сергей Абай соңғы уақытта балықларға шыннан да хауа жетмеуіне растады. Мұнда яшаушылар оларға ярдәм етерге тілеп, өздері де бәкілер ясап қойған. Началась морки появляться, побольше сделали проруби, прорубили. Были пробурены несколько лунок. Узған жұмға біз көлдегі суның сифатын тікшірген едік. Ол уақытта ондағы кислород 1 куб метрға 1,5 миллиграммны көрсетті. Ә нормада ол 4-тен башланырға тиеш. Ақырешекте экологлар бұраулаған орында суның сифатын қабат тікшірді. Мы проводим экспресс-анализ содержания кислорода в водоеме. Сейчас составляет чуть больше 21. Поэтому можем сказать, что состояние уже улучшилось. Мында не көбжерлерді бұраулалар бетінде, көбжерлерді істілер. Шыңа көре, ол хамыз, мына біз қазір мұнда кішілер кеткен, балық ол қорқып қача енді. Мына кіші кеткен, ол жерге хава кере башлай, балықшында кірінге жейла башлай. Югары Қабан көлінде балықларға хазір қорқынышына амай құтқарушылар, хам экологлар башқа көлерді де суны текшіре, шынки мұндай проблема бір Қабан көлінегіне қағылмай. Айзар Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Сыр каналы. Олар желінің қойсы яққа ескенін біле, Татарстандағы бірден бір аэрологик станцияға бұл 63 жыл бола. Қазір ол аэропортта түгіл әтубен қорамалыда орнашқан атмосфера дағы өзгерішлеріні онда хауаға ұшатырған шар һәм аңа біркітілген радиозонт ярдәмінде күзетәләр. Синоптиклер ісі хауа тұрышының нинди болуын фаразлай. 23 март бүтін дүния метеорология күні оңайынан біз ең қызықлы хөнер иелері белән оралашып, алдағы күнге хауа тұрышын фаразлап қайттық. Гели белән кабартылган әлеге шар бәйрәм хөрмәтенә түгел, аэростанция хезмәткәрләре аларында дүртәү көндәлек вазифаларын башкара. Это метеорологический зонт. Он прошел проверку предполетную. Выносим где-то за 20 минут до выпуска и крепим к оболочке. Әлеге радиозонт атмосферадагы күрсәткечләрне тиркидә махсус датчиклар ярдәмендә. Запускаю. Гели тутырган шар ниһаят һавага очты. Гадәттә ул 30 километрга кадәр күтәрелә. Сәғәт ярым дәвамында әлеге шар хавада шартлағанша, аңа беркетілген зонт барлық мәгълүмәтне менә шушы компьютерға җиткерә. Ул температура, хава дымлылығы, җилнең тизлеге һәм юнәлеше. Скорость ветра 6 метров в секунду.
Хәм шулай күнінә 2 мәртәбә 14:30-да һәм түнгі 3-нче яртыда 1 минутка да соңға қалырға ярамый мәгълүмәт гидрометеорология үзәгенә җибәрелә. Һава торышын шунда фаразлыйларда. Оборудование для температурно-ветрового зондирования. Элек температура һәм җилнең күрсәткечләрен җыя торган җиһазлар зур бер бинага сыймы иде. Хәзер менә шушындай кечкенә генә бүлмәдә 2 блок җайланма тора һәм шул ук функцияны үтәй. Татарстандагы 14 метеостанцияның берсе дә шушында ук урнашкан. Ул җирдәге һава шартларын үлчи. АМК радиоалгычы ярдәмендә мәгълүмат шулай ук компьютерга килә. Направление скорости ветра в данный момент 163 градуса. Это смотрим по переводной таблице. Это юго-юго-восток. Если компьютер у нас выходит. Компьютер эшләми башласа, резерв җиһазлардан файдаланабыз. Менә бу барограф, ул басымны үлчи. Менә шушы дозиметр ярдәмендә көн саен радиация күләмендә күзәтеп барабыз. Иртәгә Татарстанның көньяк-көнчыгыш районнарында көчле кар явуы һәм юлларда кар кертләре көтелә. Бүгенгә шундый фараз. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары топшыруының тіп шығарылышын қорысы солдағы минутларда. Үзі де бей, бошқаларыны да үйрәте. Мүмкінлігі шиклілер, не ешен шиклеріні білмей, бұқақта Гүзәл Әлімова. Шишелер, шеркелер, һәм тарих. Қазанда күмішке музей ашылды. Келген туристларға да бір қызық болар деп өлеммен мені? Анда Терезе Мәжиде болды. Құлғали Язмышы білен Ментимир Шаймеев тонышы сөз Бұлғарда тізіліп келуші заманша қунақана қоқында. Бүгін Татарстан дәулет кенешесі езгі шәхәрді совға бастырылушы қунақанада үш барышын қорады. Татарстан дәулет тізіліш фонды заказы негізінде мұнда қызметкерлерге тұрақта салына барлығы үш ерт. Ә қунақана өзі уникал проекттанда ел үйту зонылары мұнша үшлікті шырашулар үшін заллар барысы да бір бинада. Қазір ішкі түзіклендірушілері башқарыла. Татарстанның яшләр эшләре һәм спорт министрлыгында волейбол үсеше турында фикер алыштылар. Башкарылган эшләргә йомгак та ясалды. Чара Дәүләт Совет рәисе волейбол федерациясе президенты Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендә уза. Аның фикеренчә, алдынгы спортчылар тәрбияләүче тренерларны бүләкләү өчен финанс системасын булдырырга кирәк. Моннан тыш, һәрбер балалар тренеры лицензия узарга тиеш. Ә ярышларга килгәндә Зенит Казан, Динамо Казан волейбол командаларының уңышлары күпләргә үрнәк булып тора. Фәрит Мөхәммәтшин Мәскәүдән юлланган тәбрикләү сүзләрендә җиткерде. Федерация волейбола в Республике Татарстан является одной из ведущих федераций в стране. Ваши мужские и женские группы достойно представляют Россию на международных аренах. Бүгін Республика Татарстан газетасы бош мұхарерінің бірінші орынбасары Владимир Устиновскийны сынғы елға заттылар. Ұлпар журналистқа 70 еш еді. Шының 44 елін яратқан басмасында ішілі. Мұнан үш елілі көп елық тұғыры хәм нәтижелі үшелінігі юғары бәйеленіп, ұл Республика журналистларының бәлір қалем бәйгісінде гран-при бүлегіне лайық болды. Мәрхумны сынғы елға затырға қалемдәшілері, дуслары, шәкіртлері жиылды. Владимир Устиновскийны царицына зиратында жерледілер. Ол шу профессияда яшәді, оланың яшәу рәуші еді. Һәм аны исән вакытында кадерен белделәр, кадерләдек, без аны беләдерек. Һәм азакка кадәр кирәк булып, коллективына да, гаиләсенә дә кирәк кеше булып яшәде ул. Теория, практика һәм тренинглар WorldSkills та матбугатта басма технологияләр компетенциясе буенча катнашучылар чемпионатын сайлап алу турлары алдынан әзерлекне башлады. Төбәкара тренировкалар Рыбинск шәһәрендә үтә. Яш белгечләр атна дәвамында бастыру җиһазларында эшләргә өйрәнәчәк. Катнашучылар арасында Казан студенты Эвелина Михайлова да бар. Ноябрь ахырында ул чемпионатның төбәк этабында җиңеп республика җыелмасына керде. Үз осталыкларын яш белгечләр инде апрель ахырында Рыбинскның ресурслар үзәгендә күрсәтергә тиеш. Мы занимаемся очень-очень плотно. У нас... Без бик ныклап әзерләнәбез. График тыгыз, иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр әзерләнәбез. Барсы да җиңүгә өметләнә. Бүген дөньяда халыкара Даун синдромлы кешеләр көне. Гадәттә аларны кыяш балалары дип тә атыйлар. Ә ул сынауларга бирешмичә тормыш юлыннан биеп бара. Кайчандыр гади мавыгу инде һөнәргә әйләнгән. Даун диагнозы фитнес бию буенча лицензияле инструктор дәрәҗәсенә күтәрелергә дә комачауламый. Сүз байлар сабасында яшәүче Ләйсән Зарипова хакында. Тормышны чиксез яратучы 22 яшьлек кыз белән хәбәрчебез Гүзәл Әлимова аралашып кайтты. Килеп керсә, бүлмәгә кояш чыккан кебек. Инструктор Ләйсәнне һәр вакыт менә шулай каршылыйлар. Бүген ул иң киң таралган фитнес бию, зумбага өйрәтә. Балалар һәм өлкәннәр белән шөгыльләнә. Она очень хорошая.
У нее все получается. Ходай тагале оңа талантны жәлләмәгән биргә интернеттан карап иренә башлый. Соңрак даими шөгыльләнүләр, Россия һәм халыкара конкурсларда җиңү һәм ниһаят укыту өчен лицензия ала. Я люблю тасовать. Я люблю сумба. Шиксез ярату, ихласлык, дустана мөнәсәбәт. Ләйсән кебекләрне юкка гына кояш балалары дип атамыйлар. Ул безнең дейли, би, фитнес, зумба өлкәсендә фитнес инструктор исеме алды. Ә бит башта бу авыр йөкне күтәреп булмас кебек тоелган. Тирә-юндәгеләрнең кырын каравы, диагноз турында бернинди мәгълүмәт юк. Ләйсәннә нисе бары эчке тыемлауга таянып тәрбияли һәм ялгышмый. Бәйләү бармак һәм кул хәрәкәтләренә ярдәм итә. Бүген инде авыррак сынауларга да бирешми. 35 килограммлы штанга күтәреп шөгыльләнә. Тяжело? Спорт залы, бию, рәсем ясау, Ләйсәнгә барысы да кызык. Хәзер менә яңа шөгыле, өстәл теннисы буенча махсус олимпиада әзерләнәм. У нее такая аура. Аны өйрәтү авыр түгел. Дәрес үткәреп өйгә кайткач та мин инде зур яхшылык эшләдем бит дип уйлыйсың, күңелгә рәхәт. Алар хәзер һәркемгә игелек бүләк итә. Дуслар, танышлар, җанатарлар, социаль челтәрләр аша язышулар. Төшенкелеккә бирелмәскә һәм өмет белән яшәргә. Ләйсәннең әнисе безнең тарихыбыз башкаларга үрнәк, кешеле рухлы булырга ярдәм итсен иде ди. Бу балалар сынау өчен түгел, игелек кылырга җибәрелә. Гүзәл Әлима, Андрес Энтальцев, Яңа Гасыр каналы. Алар үзләрен урманчыларның уң куллары дип саный. Казан укучылары бүген урманга чыкты. Бөтен дөньяда урманнарны саклау көне билгеләп үтелә. Ә анда хәзер чистарту һәм кыш оялары элү чоры. Яш буын табигатьне саклауда нинди өлеш кертә? Шулпан Касымова репортажында. Министр белән очрашуга алар бик ныклап әзерләнгән табигатькә булган мәхәббәтләрен шигыр телендә белдерәләр. Урманга багышланган кул эшләреннән оештырылган күргәзмәсен күреп, Равил Кузеров гаҗәпләнүен яшермәде. Безгә сезнең ярдәмегез һәр вакыт кирәк. Алга таба да безне бөек эшләр көтә. Тиздән мәктәп урманчылыклары белән эшләү буенча яңа указга кул куячакмын. Нинди ел фасылы булуга карамастан, урманда һәр вакыт эш табыла. Кырган агачлардан чистарту, браконьерлардан саклау, чүп-чардан арындыру булар көндәлек эш. Они все это делают, чистят, собирают, чтобы другие деревья могли расти. Бөтен дөнья урманнарын саклау көнен билгеләп үтүне укучылар урманда дәвам итте. Сыерчык оялары куелуын күзәттеләр. Урманчылар һәр ел саен яз аенда агачларга изләгән сыерчык оялары әле. Алар яналар ят. Яларны киселәр һәм минем бу эштә булышасым килде. Агач без түгәрәк тә агачларны кертәбез, кышларны ашатабыз. Безнең шулай ук бар лесной питомник, Боровой Матюш шунда урнашкан. Без шунда да чыгабыз. И безнең лесничество артында бар айрым бер урын. Безнең анда утыртылган агачлар. Бая килгән балалар да утыртып киткән агачларга без сулар сибеп, аларның артыннан карап йөрибез. Урман хуҗалыгы хезмәткәрләренең эше бик җаваплы, чөнки закон бозу очраклары елдан ел арта диялар. Агач кисүләр, кирәкмәгән урында учак ягучылар кимәми. Узган елда 800 административ хокук бозу очрагы теркәлгән. Инде безнең шәһәр яны урманчылыгы булганга да инде күбесенчә бездә чүп түгәләр, бик күп күләмдә чүп түгәләр һәм аларны үзебездә җыештырабыз. Нарушителями леса мы боремся. Закон бозучыларны без җаваплылыкка тартабыз. Бер агач кискән өчен генә дә 4000-гә кадәр штраф салына. Урманнар Татарстан территориясының 17%-ын бели, аның күпчелек килеше Нурлат районына туры килә. Чистай һәм Чүпрәле районнарында урманнар бөтенләй юк диярлек. Республикада аларның күләмен арттыру өчен 53 питомник булдырылган. Биредә күбрәк Нарат, Чыршы, Себер карагайлары үсентеләре үсә. Шулпан Касымова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Урманнарны саклау һәм үстерү хакында бүген Фәннәр академиясендә дә сөйләштеләр. Биредә урман министры, хуҗалык белгечләре, студентлар, волонтерларга лекция укыды. Галимнәр дә үз фикерләрен җиткерде. Алар элек-электән безнең халык балтачылар белән тантыткан агач эшләнмәләре киң кулланылышта булган, боларны саклап калу кабат торгызу кирәк. Министр Равил Кузеров үз чыгышында урман үстерү эшчәнлегенә яшьләрне, укучыларны җәлеп итәргә планлаштыру хакында җиткерде. Казан үзәгендә бүген Көмешкә музее ачылды. Оештыручылары аны антиалкоголь дип атый. Анда СССР халкының көмешкәле тормышы чагыла. Совет заманында бу сыйкшаны куының нинди генә ысулын уйлап тапмаганнар. Аппаратларның да бихисап төре җыелган. Көмешкә тарихын экспонатлары Шафер Үзәмәҗитова да күзәтте. Что такое кабак? Сушеная тыква.
На Руси были проблемы с посудой, поэтому наливали всю шунную тыкву. Койшан, койда, нишик. Кумышке турында манда иркенлеп бірер сеан сөйлей алалар. Оны куу аппаратларының да ниндегіне түрі йок. Айтик, мұнысы иң зурысы, мұнысы иң бұрынғысы, әбу иң үзіншәреклісі. Космик ракета өлішілерінен ясалған. Заманның иң популяр ішімлігін ясау үшін, кул астындағы бүтін өйбіріні ішке жигелер. Музейдағы уникал экспонатларының бірсі әлігі шіше. Кулға алғаш ол жырлый, куйғаш туқтый. Сауыттан күмішке салып ішерге тілеушілеріні тауышы тұттыра. Петр Бірінші Россияны ішерге үйреткен Ленин керісінше ішіні тыймақшы болған. Әби патша Екатерина Екіншінің де күмішкеге өз мүнесебеті бола. В свою очередь, она использовала самогон для престижа Российской империи. Сер түгіл, заманында күмішке қуып, оқша ішлеу халық күнкүрішінің үстеме табышалы ұсылына әйлене. Юққағына бұ фәлсефені жырларға салып, киноларда көрсетмегенлер. Без каких-нибудь особенных затрат создан этот самогонный аппарат. А приносит он, друзья, доход, между прочим, круглый год. Гайдай фильмының геройлары Күмішке музейінің да өзегінде. Бүгін мұнда бірінші экскурсияны уздырдылар. Ешек еларыма да қайтқан шығыз көбек болдым. Келген туристарға да бек қызық болар деп ойлаймын мен. Юзлеген шише, шерке, патша замандағы оқшалар, барлығы 10 мың экспонат. Барысының да тарихы Күмішкеге барып тұташа. Резюме Житова, Марат Зайдулин, Яңағасыр каналы. Жер дуслаштыра, сәхне бірләштіре. Дуслық күпірі деп аталушы яңа фестиваль Татарстан һәм Башқұртстан йылдызларын бір сәхнеге жиящақ. Проект мұндай форматта әлі тәуге тапқыр ұзда, анда 30 башқарушы қатнашашақ. Дуслық жіплерін Россиының 11 шәһәрінде сузашақлар оны ұйыштырып, продюсер һәм артистлар иң матур жерларыны башқаруынығына мақсат етмей. Олар милләтнің жер сәнғатында тиренірек қорай. Асылына нинди мәғнә салалар? Айсулы Хафизова репортажы. Уйланырға мәжбүр итер һәм дуслашырға. Мәжбүр итер. Ике туғандаш милләт талантларын бір сәхнәдә очраштыру идеясын артистлар үзләре хуп күрә. Олар арасында яшьләр генә түгел, ә сәхнә легендалары да булачак. Без, артистлар, үзебезнең яктан бу проектка тагында матурлык үстәрбез, үстәп кенә калмасбыз, аны күтәрербез дип шатырып басып килә. Татар дөньясында, гомумән мөселман дөньясында дуслык бик зур һәм бер бик бөек. Сәхнәдә танылган җырчылардан тыш ике милләтнең дә дәүләт җыр һәм бию ансамбле, эстрада оркестрлары чыгыш ясавы көтелә. Беренче концерт 7 апрель көнне Мәскәүдә узачак. Россиянең төп сәхнәсе булган Кремль сараенда башланып китә, һәм аннары безнең гастроль, безнең фестиваль гастрольгә чыга. Ул татарлар, башкортлар күпләп яшәгән 11 төрлегә чыга үтә. Дуслык күпре фестивале 18 апрель көнне пирамида күңіл ашу комплексында зур гала-концерт белән тәмамланачак. Айсу Хафизова, Марат Зайдуллин, Яңағасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Бүген хоккейдан тыш нинди спорт яңалыклары бар? Безнең иң көчле өстәл теннисчылары бу көннәрдә Сабар районына җыелган да Нургали Миңханов истәлегенә багышланган традицион турнир үтәчәк. Моннан тыш милли спортчылар татарча көрәшнең үсеше буенча да фикер алыштылар. Болар хакында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Яңағасыр каналында гына калыгыз. Тормыш мине юл, иске алырлык хатирәләрең булмаса, дуслар белән җыйналышып, җырлап, биеп алмасаң. 26 апрель Болгар радиосы сезне Пирамида күңел ачу үзәгендә үткәннәр сагындыра концертында көтеп кала. 6+. Ришат Хватуллин яңа концерт программасы 31 март Мәскәү, 4 апрель Казан, 6-сы 7-сы Чаллы, 8-сы Түбән Кама, 9-сы Ознакай, 11-сы Пермь, 12-сы Барда, 13-сы Нефтекамск, 14-сы Иске Балтач, 16-сы Дүртиле, 17-сы Илеш, 18-сы Чакмагыш, 19-сы Бурай, 21-22-сы Уфа, 23-сы Чишмә, 24-сы Благовещенск, 26-сы Чиләбе, 27-нче апрель Төмән. 6+. Салават Фәтхетдинов концертлары 29-сы, 30-сы, 31-сы март, 1-сы апрель Уфа, 2-сы Стерлитамак, 3-сы Салават, 18-сы Үрге Кыйгы, 19-сы Улы Устигин, 22-сы Октябрь, 23-е Раевка, 24-е Туймазы, 25-е Дәулякен, 26-е апрель Красноусольск. Татаркино, Ассамблея народов и Министерство культуры Татарстана представляют впервые в Казани международный фестиваль тюркского кино. 7 стран мира. Лучшие достижения тюркского кинематографа. Известные режиссеры и продюсеры. С 21 по 25 марта. Приходи, смотри, обсуждай. Фильмы о самом главном в кинотеатре «Мир». Творческие встречи в Доме дружбы народов. Подробности на татаркино.ру. Для детей старше 16 лет.
Наиль Хабибулович Юсупов возглавил ПО «Органический синтез» после реорганизации 1987 года. В тяжелые годы перестройки опытный руководитель Юсупов не только сохранил «Казань-Оргсинтез» на плаву, но и внедрил новые методы производства продукции. «Казань-Оргсинтез» – сила традиций. Сейчас или дороже? В марте купите автомобили Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Автоцентр «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Журнал «Теле7». Откройте свои счастливые страницы. Свежий номер уже в продаже. Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Спеши! В марте бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка Казань». Звони 4-5-3-7. Только в марте в автоцентрах «Луидор» скидки на автомобили «ГАЗ» до 325 тысяч рублей. Звоните 8-800-2002-402. Предложение не является публичной офертой. Ликвидация склада. Автомобили «УАЗ Профи» от 650 тысяч рублей. «УАЗ Авто». Сенсация! Спешите видеть! 16 марта открытие Казанского цирка. Зажигательной цирковой программой «Фиеста». В клинике «Медел» уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. В клинике «Медел» уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. 24 марта в 10 часов Казанский государственный аграрный университет приглашает на день открытых дверей агрономического факультета. Күреш белән қызықсыншылар елдан-ел орта бара ярышларда жетлік күндәшілік күзетілі. Әлгі түрінің дәрежесін тоғында үстіру мақсаты қойыла. Милли спорт түрі татарша күрешіні тоғында юғарырақ дәрежеге көтеріге керек. Ил көлеміндегі федерация жетекшілігі шунды зор мақсат қойы. Күреш 2013 жылда Қозанда озған студентлар ойынларында тәғдім етілген еді. Ләкин әлгі спорт түрін тоғында кейін жейілдіру үшін шақты ішлер башқаруға керек. Бұлар хақында матбуғат конференциясында жеткерділер. Дүния көлемінде форумлар, фестивальдер ұйыштырылы. Онда нәқ менен милли спорт түрлері тәғдім етілі. Сөз оңайынан күреш бойынша Россия һәм дүния чемпионатлары быйыл Қозанда узашақ. Біздің міне қазір тоже өзгерішлер кіртілген күрешке. Біз қазір сүлгілерді бейлеп күрешеміз. Әлікі ол қолға только бейлеп күрешедірек. Олардың қойсы бір қолықның бар, олар даже ояқларына шулай білбау нетіп күрешелер. Оқыл күреші білен мауғышылар Қозанға жиыла. Бүкіндерде башқылабызның Рашид Нәжметінов есіміндегі шах мәктебінде Россия кубогы ұзашақ. Шулай үстел теннисшілер да бүкіндерде Татарстанға жиыла. Үстел теннисшілер бүкіндерде Соба районында жеңушілерінің ашықлай көркем ғдетке өрілген спорт шарасы от қазанған орманшы Нұрғали Меңдіхановның яқты естелігіне бағышланған. Ярышлар 17-ші тапқыр ұйыштырыла. 250-ге яқын қатынашышы призор нарға дәғу ақылашақ. Россияның түрлі түбәкләрі білен біреттен Татарстан район һәм шәһәрлерінен де үстел теннисшілер қатынаша. Айырым парлы һәм қатынаш түрлерде жеңушілерін ашықлайлар. Татарстан спортшылары күн сайын түрлі ярышларда юғары нәтижелер көрсетіп медальлер яулай. Фехтование ярышында да республикабыз қызы уңышқа ерішті. Татарстан спортшысы фехтование ярышында призорынға лайық болды. Қызлар һәм өсмірлер орасындағы Россия біріншілігі бұл күндерде Сочида узды. Республика қызы Анастасия Корнеева ширек финалда Аланиядан келген күндәшін 15-14 есебі білен жеңіп шықты. Ярым финалда яқташыбыз Мәскеу өлкәсінен келген спортшыны да ярыштан түсіріп қалдыра. Ә финалда Самар өлкәсінен келген Ирина Охотникова Татарстан қызынан үстін шықты. Нәтижеде республика өкілі Анастасия Корнеева күміш медаль білен бөлекленді. Әлігі мен әшінді яңалықлары дек тибарғыл үшін рахмет. Есен сау болығыз. Сәлеметсіз, құрметті телевизор қараушылар. Эфир өз үшін хауатыр үші білен дауым еді. Хауатыр үшінің иғанашысы жиылмалды жиғаз жүдіштіруші Данил Майстер компаниясы. Сифатлы һәм орзан ош бөлмәсі тілесіз мә? Данил Майстер мұны үшін ғашырыр. Март айында 20% тұштыма білен зәгаз берерге ошығыз. Данил Майстер, Қозан Вастан Юрам 23-ші үрд. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы бойынша күні күншығышта бүгілме баулы осына қайдалмашыны шамдатлы хауа. Қорғылы ықтимал, температура 4 градус. Түні күншығышта түбән қамы оқтаны шала бұғады ойды шамдатлы хауа 4 градус суық. Түні оқта Мензелі, Әгірші Мензелеевскіда бұлытлы, қор күтілі, температура 3 градус. Түні оқын балшыда орша, құғмара балдашыда біраз қор еу бүдәшек, 3 градус олқын. Күні оқын балшыда бұлғар, бой жүпірәліде бұлытлы хәм қорлы, температура 4 градус. Өзекте 100 тойнырлы тоқсы байда синоптиклар қор вақыда еді, 5 градус олқын.
Алда кнерде бираз жылыта, лекин шулай да корлы. Мошкыламыз Казанда кор яушак. 3 градустан 5 градуска кадар салкын. Дөньяк көнчыгыштан урташа тизиликте жил. Атмосфера басымы түркүмөш багынасынан 745 мм шикилиде. Хаванын чогуштурмача дымылыгы 87%. Магнит броны күтүлө, өзүңүздү сактагыз. Әлігі сағат кәміне шулар, сізнің мүлін студиода мен Халбина Шахапу еді. Елмайу бұрнысыдан да ең оқшы дауа, көбірек елмайығыз. Үш рашқанға қадар.